Син яралы түгелме? Әйдә, мин сиңа булышам. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Синең исемең ничек? Минем исемем Клаудия. Бик матур исем. Башка кешеләр кайда? Монда мин генә. Син монда ничек эләктең? Синең кебек. Очраклы гына. Күпме вакыт минем һәр җавабыма синең яңа сорау туачак. Син ял итәргә тиеш. Исән калганыңа рәхмәт әйт. Безнең карапта кешеләр бар иде. Миңа китәргә кирәк. Алар утрауда булса, мин аларны табачакмын. Баламы? Башлана. Әфәрин. Әйдә. Көчән. Булмый. Булдырасың. Яхшы. Әйдә тагын бер тапкыр. Ул малай. Мин аны Джейкоб дип атармын. Малай. Миңа ярыймы? Тагын берәү. Көчән. Туа. Әйдә. Тагын бер малай. Мин бер генә исем сайладым.